TV. Selam dostlar, efirde min Rifat Zaripov, demek Tatmus TV kanalının en reytingli, jırlı, mаңлы, büyülü, oyun külkülü jırlау kitapşırığın başlayımız dostlar. Halatdagi şey endi biz oyunchilarimizni, yaş yigit qizlarimizni jırmың ülkesinde sınarбыз. Endi şuшы qatlovli ishda menga zo'r yordam ko'rsatuvchi menim yaqin do'stim Qozon shaharining eng super puper mega DJ'larining birisi DJ Ayon yordam etacak. DJ Ayon Kazan in the mix. Ayon bilan endi meni tanıgansızdır do'stlar. Hozir aydagi o'yinchilarimiz bilan da tanishib o'zik. Birinchi o'yinchimiz Ilshad Muhammadjanov. Ilshad Muhammadjanov, Tuban Kama yigiti. Ilshad Ijov Davlat meditsina akademiyasining 5-kursida bilim ola. 5 yoshdan beri jırlovchi yigitning zo'r xiyollarining birisi yer shari bo'ylab sayohat. Yigit bo'sh vaqtlarida jırlarga, xokkey o'ynarga yarata. Ilshad o'z so'zida turuvchilarni, ish suyuvchilarni yarata. Amina 200li yolqov kishilarni yaratmay. Eng o'ylanmay ishlagan amali mashina yurtu tanitligin olg'ach, do'stining atisining mashinasini olib shahar bo'ylab Tövləri, turmuş devizi xiyalına to'g'ri bo'l. Ilshad, sen yer shari bo'ylab sayohat etasi keladigansan. Qoya birinchi topqir bording, qoya xiyoling bor, qoya borasin kelar. Shuning turida bizning bilan o'rtoqlashib ketaylik. Birinchi topqir men kichkina chaqda endi atilar bilan Abxaziyaga borgan edim. Ham endi shundan so'ng Turkiyaga bordik atilar bilan. Anlar endi student chog'i boshlangach endi biz mening одногруппниклар bilan Chernogoriyaga bordik, Serbiyaga bordik, Bosniya Hersegovinaga bordik. Ham endi hozirgi xiyolim mana mening Estoniyaga borasim keladi, Chexiya, Germaniya, Dubay, Amerika ham turli şol illerge barası keleydi. Ilshad, sen meni şoqqattirib turasan. Amina men o'zim 3-yilni Egipetga bormadim, o'zgan yilni Turkiyaga bormadim. Hali bu yil qo'ya bormayashagimni men tugalgina ayta olmayman hali. O'ngishlar senga Ilshad, senga o'ngishlar tilaymiz. Ham endi bizning ikkinchi o'yinchimiz 5-6 yigit arasında birden bir şibel güzel zatlarımızın birisi Aysina Mingarayeva. Aysina Mingarayeva Tuban Kama rayonining Qo'yinli ovulida tug'ilib o'sgan. Kichkina vaqtda o'qituvchi bo'lishga xiyollangan qiz psixologiya institutini tamomlagan. Hozir u Kibitda ishli. Aysina ziyoli kishilardan o'rnak oladi. Bor kishiga da yordam ko'rsatirga tirishgan qiz yo'q bor aybidan da qo'rqib, uzoqqina burshilib yuri. Ham o'zining nashar sifatin qo'rquvin deb sanaydi. Turmush devizi bo'lmas dema, dunyo bu. Aysina, sen bala şaqtan o'q endi xiyolim o'qituvchi bo'lirga tilagin degansan. Nindi fan o'qitirga tilar eding? İngiliz fen o'qitasım kelgan. Do you speak English? Yes, of course. No, do you know men malı do you sen aybat do you ekan hali. Hali o'qitmaysingmi? Yo'q, o'qitmayman. Yarar o'zgacha o'qitirsan hali Alloh bersa ham. O'ngishlar nasib bo'lsin. Ham beshinchi o'yinchimiz bizning Fadis Xayriddinov. Fadis Xayriddinov Shistay rayoni Tatar Sorzasi ovuli yigiti. Uylanmagan, kichkina vaqtda politsiya xizmatkari bo'lirga xiyollangan yigit bugun Qozon elektropribor zavodida xizmat etadi. Bo'sh vaqtlarida jurlarga, gitarada o'ynarga, ajaykini baliq tutarga yarata. Fadisning yaxshi yoqlari yordamchil, ehtiromlilik bo'lsa, noshari tez qizib ketuvchanligi. Fadis, sen shunday jiddiygina bulaygina qo'llar bulg'iding. Hali uylanmagan yigit ekansan. Shunday so'rov beraymi hali? Uylanmagan yigitlar uchun ideal qiz sening uchun nima bo'lirga tegish? Qiz. Ideal qiz mening uchun endi ol sof ko'ngilli. Aha, ko'ngilliginami? Ko'ngilligina tugil endi. O'ng'on, aqlli, bek oshirga kelib pishirib tursin endi. Sen oshirga yaratasan. Ay. Bunday tilaklaring bo'lsa, farishtalarning amin degan chog'ina to'g'ri keladi. Bo'la, nasibini topasan.
Амин, амин гына булсын. Бик зур рәхмәт. Танышабыз 4нче уенчыбыз безнең Динар Зарипов. Сәмсез. Динар Зарипов, Биектау районы Татар Алаты авылы егете. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтын тәмамлаган. Динар төрле мәҗлес, концертларда чыгыш ясый. Буш вакытларында электрон музыка тыңларга ярата. Бала чакта дальнобойщик булырга хыялланса да, әлеге юлны сайламый. Динар юк дип әйтә белмәү аркасында бар кешегә ярдәмгә ашыга. Егетнең тормыш девизы ничек язган, шулай булыр. Динар, сиңа шундый сорау бирәсе килә. Синең бит инде беренче генә тапкыр катнашуың түгел җырлау киде. Вакытны кире кайтарып булса, нәрсәне үзгәртер идең? Birinchi jurlovkida atarayım. Eğer şotka vaqtni qaytarib bo'lsa, barliq xatolarımni tuzatayım. Хаталарың күпме ни? No, xatolar bo'la bitini har birimizda. Tuzatasi kelgan xatolarni tuzatayım. Şol. Әй, гел менә бер дә хаталанмышы, бер дә ялгышмышы гына шундый матур гына дөрес кенә юлдан барыр инде дисең инде. No, аның бик серьезный xatolar да бар шол. Шуңа күрә. Шулай булсын, инде үткән эшкә салават диләр. Алдагысы хәерле булсын гомерләренең, яшәүләренең. Амин. Дип әйтәбез дә без җырлау китапшырын башлап, беренче турга аяк басабыз дуслар. Birinci tur dostlar, biz ekran белән уйныйбыз. Экранда төрле артистлар, төрле шәхесләр, язучылар, композиторлар кемнәр булганында мин төгәл генә әйтә алмыйм. Шәхесләр пәйда булачак. Сез аларны танысагыз, урыннан кычкырмыйсыз, матур итеп кулны күтәрәсез дә, дөрес итеп аңлатырга кирәк була миңа. Сез аңлатасыз инде аны каян икәнен, тумышы беләнме, ниндидер шигыры бармы, җырчымы ул, биючеме, кемнеңдер иреме, кемнеңдер хатынымы. Мин дөрес итеп исем фамилиясын әйтәм икән, сезгә 10 бал өстәлә. Аңлашылды? Җип-җиңел, җайлы. Компьютер күрсәт безгә беренче шәхесне. Ага, иң беренче кул Иршат синнән булды әле. Бу ялгышмасам театр белән бәйле кеше. Ага, театр белән бәйле кеше. Элек Камал театрында Булат ролен уйнаган кеше. О, ну элективинде бик элек кәвек түгелдер, бәлки бер 20-30 еллар элек, бәлки бер 15 еллар электер. Ул безнең барыбызның да яраткан артисты инде яңадан безнең Камал театрларында иҗат итә башлады. Рамил Тухватуллин, шулмы? Шулай. Рамил абыйга ялкынлы кайнар сәламнәр җибәрәбез җырлау китапшыруыннан. 10 бал синеке. Күчәбез чираттагы шәхескә. Ага, син әйдәле бер менә бер төшә ул кул. Бу татар эстрадасының легендар җырчысы, Әниемә дигән җырны башкаручы. Легендар җырчы. Әниемә дигән җыр булгач, бу Флюра Сөләйманова гына булырга мөмкин. Легендар да булгач, шулмы? Шулмы? Әйе. Флюра Сөләйманова, әлбәттә, Флюра апа, әлбәттә инде, әлбәттә. Менә бит әкренләп белеп барабыз, табып барабыз, күчәбез чираттагысына. Ого, иң беренче Динар малай молодец, чалт кул күтәрелеп тә китте. Бу Пугачеваның ире, кто хочет стать миллионером, алып барган. Кем була инде ул? Кем булырга мөмкин икән бу? Моны инде барыбыз да белә, әлбәттә. Максим Галкин, шулмы? Шул. Шул әлбәттә, Максим Галкин. Пугачеваның ире дип бит әле ул. Күчәбез чираттагысына. Ага. Фәрис брат, давай. Ялгышам да инде мин. Ялгышма, син дөресен генә әйттереп аңлат та, мин дөрес җавап бирим дә 10 балны алып куйык. Бу инде безнең мультфильм персонажы Буратиноның чит илдән туган. Чит илдән туганы Буратиноның кем булырга? Пиноккиодыр инде. Шулмы? Шулай. Афәрин, молодец. Эй, менә минем шикеллегем. Әйтеп тора, гылдай. Молодец, 10 бал синеке. Күчәбез чираттагы соңгы шәхескә. О, Илшат малай. Давай. Бу Башкортстан җырчысы. Ага. Бүгенге көндә депутат. Башкортстан җырчысы, депутат булгач, Айдар Галимов була инде. Әйе. Айдар Галимовмы? Молодец, Айдар. Илшат. Кай җире белән Айдар Галимов соң бу? Бу бит Зөфәр абый Билалов. Зөфәр абый, гафу итегез, яме, пожалуйста. 10 бал юк берегезгә дә. Алла, беренче турны йырып чыктык, икенчесенә дә күчәбез инде.
Хәзер инде дуслар, икенче турда без сезне шулай ук Айон белән бергә җырмың өлкәсендә сынарбыз. Һәрберегезгә Айон өчәр көй яңгыратачак. Сезгә җырны игътибар белән тыңларга, җырның исемен һәм башкаручысының исемен генә әйтергә кирәк. Дөрес, тулы җавап әйтәсез икән, 10 балл өстәлә. Илшат, дустым, әзермесен? Әзер. Игътибарлырак бул әле, пожалуйста, җәме. Тыңлыйбыз беренче җырны. Укытышыма или укытышым дигән җыр, ялгышмасам. Ага. Кем Һәм- башкара? Юк, искә төшерә. Җырның исемен дә дөрес әйтмәдең. Нишләтәсең инде? Менә тыңлап кара әле, хәйсеңә төшәчәк. Җырлыйбыз. Йөрәк бар тыялмаган, үзе кушысын яратып туялмаган. Кем булды бу Илшат? Белмим, исемен оныттым менә. Кем икәнен беләм. Габделфәт Сафи. Габделфәт Сафи. Соңгы кыңгырау дигән җыры белән. Ярар, чиратта әле алда 2 җыр бар, тыңлыйбыз икенчесен. Белмим кем җырлаган. Берәр депутат түгел Юк, микән? депутат та түгел, Айдар Гаримов та түгел, точно. Җавап? Менә бит Илшат. Менә кем икәнен хәзер ачыклыйбыз бергәләп. Җырлыйбыз. Белмим исемен. Монда исем генә түгел, монда исемнәр Исемнәре Илшат. кирәк да. Алсу һәм Азат Фазлыевлар, А. ышан синең яныңа дигән җыр булды бу. Зато синең белән рәхәт уйнавы. Тыңлыйбыз өченчесен. Менә баштан башка төрле биидер җырларында. Хәзер булай гына бии башлады. Шушы җырлау кене иң беренче алып та бара башлаган әле ул. Тямаев турында беренче тапкыр ул алып Шулаймы? баргач, аха. Ну ярар, Фирдәүс Тямаев Фирдәүс җырның Тямаев. исеме ничек? Өлгерә алмый. Өлгерә алмаган кеше нишләгән була? Соңга калдым дип. Дөрес, соңга калдым. Фирдәүс Тямаев соңга калды. Менә бит Илшат, бергә булгач йырып чыктык, Аллага шөкер. Җырлыйбыз, тыңлыйбыз бергәләп. Фирдәүс, соңга калдым җыры белән Фирдәүс Тямаев булды. Илшат, рәхмәт сиңа. Молодец. Сезгә рәхмәт. Менә 3 җырны тыңлап, берсенә булса да җавап алдык бит әлеме? Айсына, кайфлар ничек? Кәефләшеп, Шәп булсын, әле Илшат 2 җырны оттыргач сиңа рәхәт булып киткәндер әлеме? хәзер үземнекеләрен белмичә кенә. Үзеңнекеләрне белә белерсеңме, белмисеңме? Тыңлап карыйк әле, тыңлыйбыз беренчесен. Җавап? Юк. 2, Искә төшерә алмыйм. 3. Шунда тора искә төшерә алмыйм. Теле шунда күп әйберләр тора ул. Менә шунда торган әйтергә кирәк. Белмәгәннәргә инде Айсина менә Аюн абый безнең гел пипелдәтергә генә тора. Тыңлап карыйк әле, бәлки искә төшәр. Яры яле, син бар, яры яле, мин бар, ни хәл туганым дип дәшәргә. Узак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәгәрне белмим нишләргә. Кем булды әле бу?
Илназбах, ни хәл туганым дигән җыры белән, әйме? Ярар, әйдә, тыңлыйбыз чираттагысын. Айрат Сафин белән диджей Радик. Дөрес? Ике йөрәк. Афәрин! Менә шушындай җаваплар рәхәт инде. Җырлыйбыз бергәләп. Шыплар китәсе килеп китте әле. Өченчесендә тыңлыйбыз да дөрес җавап бирәбез, әсенә киттек. Олы юлның тузаны. Моны Саида Мухамедянова да башкара һәм Алсу. Ну, күп җырчылар Моны бик күпләр башкара. Әйе. Бу нинди җыр дип атала инде, шулай күп кеше башкара. Халык җыры. Җыры дөрес, халык җыры. Күңелләребезгә үтеп кергән халык җырларын бергәләшеп башкарып узыйк әле. Kaldım sizimi kaldım Эфирда җырлау китапшыру дуслар, дәвам итәбез. Егетләрне сыныйбыз хәзер җыр өлкәсендә. Хәдис кәефләр. Әйбәт кайфлар. Әйбәт булса, әйбәт инде ул. Менә җырларны танырбыз микән, белербез микән? Хәзер карыйбыз инде. Тыңлыйбыз беренче җырны. Давай бер любой артистны әйт. Любой артистным. Әйе. Әлфинәз гамным. Бу любойына кертеп син бит теге кәкратып туры тидердең. Әлфинәс ханымы дөрес? Җырның исеме? Белмим. Әйдә, җырын да тыңлап узыйк әле бергәләп. Әлфинәс ханымы, яшәт мине язларда дигән җыр белән. Әлфинәс ханымы дип әйткәнең өчен 5 балл куябыз, яме? Рахмат. Әйбәт бит инде. Унутылмаса да бик әйбәт. Тыңлыйбыз икенче җырны. Көе таныш. Татарстанның халык артисты җырлый. Җавап. Юк, жау. Вы меня не любите. Айон куй әле. Берсе кояш, берсе ай. Ишеткәнең бар име? Булгач әйтергә кирәк, таныш җыр бит инде, шуны җырлап та бирдем үзеңә. Илсафның берсе кояш, берсе ай дигән. Әй, дөрес. Күчәбез 3нче җырга. Элвин Грей белән Гүзәл Оразова җырлый бу җырны. Нинди җыр? Җырның исеме Ты моя Хорошая, ты моя красивая. Әлбәттә, конечно. Хороший, красивый җыры белән, әйе, дөрес җавап, җырлыйбыз бергәләп.
Ты у меня, субханаллах, ты у меня, альхамдулиллах. Какой хорош, машаллах, мы будем с тобой, иншаллах. Ay. Malades Haris. Mine bit. Tulu cevaplar da buldu, yortu cevaplar da buldu, cevapsız da buldu. Bir gaybet buldu. Былай инде ул, былай. Ey, turmuş bulgaç dünya halleri, türlü haller bulayım. Dinar, nişik keyifler. Yaxşı. Arı bitmedin mi hali? Küte. Бар инде зирек. Var indi ezerek de. Uylap oturarsan, şunu da bilmirler indi, uylap oturarsan indi değil mi? Мен ауыр элегерлер хәзер. Ağır bulur mu, avmay tırganı bulur mu, tınlap karıgalı. Айрат Сафин яшәр җирдә. Like. Yaşa jirde iz kaldırıp izlerin sığırmasın. Kılgan emellerin için ükinirlik olmasın. Dürüst unbal tınlıyız şirat tağısın. Әйтмә әле картаям дип, Гүзәл Әхмәтова. Dürüst. Uylama hele kartayam diye jırıbla güzel efendim. Jırlıyız bir gale. Uylama әлі Картаям дип, өзім әлі үзәгімнен. Синең өчен, син һаман яшь, син һаман шибәр әле. Ey nindi matur jırlılar, rəxətlenip jırlıyız bir galeşip. Sıngısın tınlıyız diyorlar. Салат абый Фатхетдиновның җыры Салкын шәй. Yok, ol tabii. Elbette. Bunu uylap da tıras tügül. Ayın, koy jırlıyız. Ömrüm şulay uzar mı gel, seni gülenip. Yalnızım üstel yanında, sıvıngan şeyler işip. Barıgız kadar rahmet dostlar, kızlar, yigitler. İkinci turunda birgeleşip, oynap çıktık. Hazır indi eydegiz, üçüncü turga barabız. Jırlav kitap şurunda üçüncü tur ikenin barabızda bile. Üçüncü turda indi biz yeniden ekranға aylanıp kaytaşakbız. Ekranı sizde, minde, ayında barımızda köreşek. Ekranda türlü birimler, türlü suretler barlıkka kileşek. Sizge barı tek şul resimler ni eytirge tilegenin birleştirip bir fikir, bir sözün tabırga kerek bola. Uylar için ni barı 30 gına sekund. Şuşu 30 sekund içinde dürüst dolu cevapını aytasiz eken, onar bal alasız da koyasız. Aytolmaysiz eken, düşede qala degan söz indi bu. Birinci soru. Hazır ekranda 3 suret barlıkka kileşek. Sizge alarının ortak yağın tabarga kerek. İzleybiz. İrşad cevap. Өйрәнү. İrenüdür mü? Dürüst tügereklerge yürü. İrenü, hüner özleştürü, dürüst cevap. İrenü. Ey, rahmet, maladiz. Ondan sineki. Yem. İkinci birimde ne şundu yok. Suretlerinin ortak yağın tabarga kerek. Ezlep karı gale. Dinar, kolunu köterdin. Cevapını. Ey. Стигавик. Снеговик. Tatarşası? Кар Kar yava. Tatarşası. Кар бабай. Dürüst, maladiz, kor babay, kış babay. В общем, bir babay. Şilekli. Üçüncü birim ekranda kadr bir klipten üzdük. Klipnin hem başkarucusunun ismin tabu. Qarıyız. Eydarasını. Zeynep Farhadinova tugulma? Dürüst tugul mu degan eybiler yok. Konkret cevabına gerek. Zeynep Farhadinova. Aha. Jırın hatırlamam. Жидым Кызла. җиләк. Aha. Nindi fikirler var. Jırının ismini çık. Biz bit o. Biz bit tavul. Жидым җиләк түгел микән? Tugul miken? Жидым җиләк. Yok.
Zeynep Farkıdinova için dürüst 5 balına sinesiyen koyabız. Jırның isimi "Men seni suyganmin köptenden" degan jırdan buldu bu. Mana bit yazıp da çıkardılar. Kelesi birimde 3 suratning ortak yaklaарын табу sırala izleybiz. Саннар. Ayda ijat. Сонау ма? Соннар, сонау. Aha. Tağın. Nicik деп атала? Саннар, санау. Математика. Математика. Технология. Предмет. Счетлар. Şotlar mı ne? Şita. Şotlar, ayı şotlarının tatarşasını çık bulalım. Sen dürüst ayttın cevapını. Исәп хисап. Dürüst isep hesap bola, dürüst şot sanau, dürüst ayttınız. Hem soңғы 5-нче birim, şulay uq suratlarının ortak yaklaарын tababız, izleybiz, cevapını tezgin aytamiz. Авыл. Qaysınız aytdı? Мен. Dinar, malades. Avul indi avul ekeni belgili ko'rinib tura. Barıgızga da bek zo'r rahmat aytamiz. 3-nче turnida birgalashib yurib chiqdik. Mana hozir endi 4-nче turga ko'chamiz. Көптен күтіп алынған 4-нче тур біздің тамашашыларыбыз ішінде, һәм енді ойында қатнашқан ойыншыларыбыз ішінде, менің ішінде хәтта 4-нче турны зарығып күтіп алам, чөнки біздің ойыншыларыбыз өзләренең әзірләп келген матур жырларын бізге де, сізге де бүләк итәчәкләр. Ә енді караоке аппараты аларның ни кадәр дөрес, тигез, матур жырлауына карап, үзенең бәһәсен дә бирә. Аны мин бирмим, аны караоке аппараты бирә. Илшат, дустым, чит илләргә дөнья гизәргә киткәнче, минем янга кил әле. Su buyuna barık alim, uşaklar yağı alim. Yaşlıktagi kibin görülüp, yolgunda yanı alim. Qarra minem ko'zlarime, min qarim sineginem. Sinegine, sinegine yaratam sinegine. Qarra minem ko'zlarime, min qarim sinegine. Sinegine, sinegine yaratam sinegine. Su buyuna barık alim, dulkınlar yarık alim. O'tgan yıllar yoqtisini, bırılıp barık alim. Qarra minem ko'zlarime, min qarim sinegine. Sinegine, sinegine yaratam sinegine. Qarra minem ko'zlarime, min qarim sinegine. Sinegine, sinegine yaratam sinegine. Ömür kışı yırağalı, dal yana yaprak yarağan. Akışlar mamağa bitol, bizden şeşlerge sarağan. Qarra minem ko'zlarime, min qarim sinegine. Sinegine, sinegine yaratam sinegine. Qarra minem ko'zlarime, min qarim sinegine. Sinegine, sinegine yaratam sinegine. Qarra minem ko'zlarime, min qarim sinegine. Sinegine, sinegine yaratam sinegine. Qarra minem ko'zlarime, min qarim sinegine. Sinegine, sinegine yaratam sinegine. Qarra minem ko'zlarime, min qarim sinegine. Sinegine, sinegine
sine gene, sine gene, sine gene, yaratam sine gene, yaratam sine gene. İşat, bek zor rahmet sana. Mana bu. Rahmet güzel. Yaratam seni gene diyeyim. Malades, rahmet. Yaratam. Әлі yaratkanın var mı? Бар. Malades. Yarat. Mana karaoke aparatının da yaratıp koyatırgan beyesi var. Öz beyesin bari tek sina gana bire bu. O, 80 bal. Top dolu bal. 79'da tөгül, 81'da tөгül, 80, eyvet. Ay sine kollar şabıp otur, ha, kuanıp oturasın mı, burşılıp oturasın mı? Şık әлі, rəhimət әлі. Yalnız sızgan yazılar, sensiz atkan dağlar, köngüllerge kirgen göz muğa. Unutulgan ilde kevge suygen yaralar, dünya meşakkati ey dolu. Öpkelesen eyde öpkele, dik kaygılar bilen öleme. Sağlap kına kilgen gaziz yar, göz yaşların gene bulan. Öpkelesen eyde öpkele, dik kaygılar bilen öleme. Sağlap kına kilgen gaziz yar, göz yaşların gene bulan. Oldu eli bizning suyu dağına diye, ümitlendirmeşi güzelim. Nige kiregini de soğlap kelgen behar, ye yüregim tüze yüregim. Öpkelesen eyde öpkele, dik kaygılar bilen öleme. Soğlap kına kilgen gaziz yar, göz yaşların gene bulan. Öpkelesen eyde öpkele, dik kaygılar bilen öleme. Soğlap kına kilgen gaziz yar, göz yaşların gene bulan. Yaktı yıldız bulup, soğlap kına balkıp, ol süyüm sündü atladı. Nige kiregini de soğlap kelgen behar, ye Xudayım bir şey sabırlı. Öpkelesen eyde öpkele, dik kaygılar bilen öleme. Soğlap kına kilgen gaziz yar, göz yaşların gene bulan. Öpkelesen eyde öpkele,
Öpkelesen eyde öpkele Dik kaygılar bilen döleme Soğlap kana kilgen gayziz ya Göz yaşlarım gene bola Öpkelesen eyde öpkele Dik kaygılar bilen döleme Soğlap kana kilgen gayziz ya Göz yaşlarım gene bola Soğlap kana kilgen gayziz ya Göz yaşlarım gene bola Öpkelesen eyde öpkele Bek zor rahmat seni. Allah'ın rahmetlari bo'lsin. Rahim etib o'tirali. Xaniyapaning shunday motor jırlары endi bizning jırlау kitapşurug'unda duo bo'lib qana borib erishsin deb aytasi kela o'rinlari ujmoqda jannatning turlarida bo'lsin. Endi seni shu motor ettirib jırlauыңа da bizning karaoke apparati o'zining bayasin bermay uzalmay qarab ketamiz ekranga. 78 bal. Evet, bek zo'r rahmat. Jırlау kitapşurug'unda jırlaybızda, beyibizda, o'ynaybizda, kulabizda, shoyarabizda do'stlar. Endi mana bizning Fadis do'stimiz bizga nersalar, nindi jırlar olib keldi ekan. Rahim etali, shig'ali beriga o'rtaga. Bakçalarda alım ağaçlar Çeçek ata küreli Bakçalarda alım ağaçlar Çeçek ata küreli Alım ağaçının şeşkelerin Şeşine kodalı Alım ağaçının şeşkelerin Şeşine kodalı Sırlı itip yılmaydın da Akıl yavılık bılgadın Sırlı itip yılmaydın da Akıl yavılık bılgadın Ul yavılığın şiiti gitken Niga şulay sığıladın Ul yavılığın şiiti gitken Niga şulay sığıladın Alım ağaçның иңнәренә Öya kırganı sandugaş Alım ağaçның иңнәренә Öya kırganı sandugaş Alım ağaçka karab yılıyım Bägrim seni sağыныgaş Alım ağaçka karab yılıyım Bägrim seni sağыныgaş Ağaçları şeşek kıya Alması bulur miken Alım ağaçları şeşek kıya Alması bulur miken Min bəxtli senin bilen Sen bəxtli meyrikem Min bəxtli senin bilen Sen bəxtli meyrikem Bizning ko'ngillarni ko'tarib, dardlantirib olgani uchun bek zo'r rahmat senga. Hali mana Firdus Tamayev bal qo'yadi bo'ylar o'zingga. Ekrandan karaoke apparatining belari. 76. Yaxshi bit. Evet, конечно. Dinar, do'st. Endi sen
Шақырып шығармышы болмас. Сен де бізге бош қол білән келмегенсіңдір. Нендей жыр алып келдім? Айдар Файзрахманов Шиек киенте алып келдім. Рахмет. Барлы булсын шиләкләрен киенте бүләк итәм. Таңнан торып синең белән шишмә буена төшәм. Таңнан торып синең белән шишмә буена төшәм. Киенте шиләгеңлә бигрәк матур гөлләрең. Сулар чайкалып китә, йөрәкләрне җилкетә. Киенте шиләгеңлә бигрәк матур гөлләрең. Сулар чайкалып китә, йөрәкләрне җилкетә. Барлы булсын шиләкләрен киенте бүләк итәм. Таңнан торып синең белән шишмә буена төшәм. Таңнан торып синең белән шишмә буена төшәм. Киенте шиләгеңлә бигрәк матур гөлләрең. Сулар чайкалып китә, йөрәкләрне җилкетә. Киенте шиләгеңлә бигрәк матур гөлләрең. Сулар чайкалып китә, йөрәкләрне җилкетә. Ey canay. Көмеш суы шиләгеңдә кояш нурлары йөзә. Елмаеп бер карар әле шулай күңелем сизә. Елмаеп бер карар әле шулай күңелем сизә. Киенте шиләгеңлә бигрәк матур гөлләрең. Сулар чайкалып китә, йөрәкләрне җилкетә. Киенте шиләгеңлә бигрәк матур гөлләрең. Сулар чайкалып китә, йөрәкләрне җилкетә. Kiyende şilәгеңлә бигрәк матур гөлләрең. Сулар чайкалып китә, йөрәкләрне җилкетә. Сулар чайкалып китә, йөрәкләрне җилкетә. Динар, молодец! Молодец, Динар. Афәрин сиңа. Шундый безнең халкыбызның онытылмаслык мәңге җырлана торган җырларыбызның берсе дигән булыр инде Айдар Файзрахманов сиңа. Әле балаларны да ул сиңа матур иттереп аңлатып биргән булыр иде. Менә караоке аппараты ничек бар? Менә 79 начар түгел бит. Әйбәт. Әйбәт. 79 бал сиңа. Дуслар, инде ниһаять барыбыз да җырлап чыктык бит, әйме? Җырладык. Барыбыз да үзенең бәяләрен алды. Аюн гына җырламады. Аюн җырлыйсыңмы? Юк ди. Әгәр аюн җырламаса, барлык уеннарга да нәтиҗә ясап, балларны билгеләр вакыт килеп җитте. Кайсыгыз ничә бал туплады икән, кайсыгыз ничәнче урын алганын әйтеп узабыз. Гадәттәгечә инде без 4нче урынна башлап җибәрәбез. 101 бал туплап 4нче урынны яулаган уенчыбыз ул да булса безнең Фәдис брат. Фәдис, рәхмәт. Илшат борчылып та куйды. Инде 110 бал туплаган безнең 3нче урынны яулаган уенчыбыз. Нишләтәсең, дустым? Илшат. Илшат та чыгып басты менә. Инде 123 бал белән 2нче урынны яулады безнең
Айсина, рәхмәт Айсина. Шыгып басады. Һәм 139 балл белән беренче урынны яулаган Динар достыбызны чакырып чыгарабыз. Рәхмәт Динар. Барыгызга да бик зур рәхмәтләремне әйттем. Инде бирегез дә борчылмагыз, кайгырмагыз. Иң мөһиме уенда катнашу, уйнау. 4-нче, 3-нче, 2-нче урын алган уенчыларны да без бүләксез калдырмыйбыз. Сезгә махсус Йылдыз Мөхәммәтҗанов исемендәге ательедан махсус сертификатлар белән бүләклибез. Рәхим итеп кабул итеп алыгыз. Что такое авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность. Персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой. Улица Ахунова, дом 20. Ә менә беренче урын алган безнең Динар достыбызга махсус Татмустова каналыннан шушындый сертификат белән бүләкләйбез. Үзеңнең мотор яраткан җырларыңны безнең телеэкраннар ашада әле күрсәтү мөмкинчелеге бар. Әле алай гына түгел, үзеңнең рәхмәт сүзләреңне дә шушы туры эфирдә әйтеп узаласың. Бик зур рәхмәт барлык катнашкан дусларыма һәм дә инде ТМ-ТВ каналына шундый мотор махсус минем өчен бүләк ясаганнар өчен һәм дә инде барлык караучыларга, сәлам әйтәс килә, туганнарга, дусларга. Безнең белән булыгыз. Җырлау кино карагыз. Рәхмәт. Үзеңә рәхмәт Динар, бик зур рәхмәт. Һәммәгезгә дә, барыбызга да бик зур рәхмәт. Чыннан да уйнап, көлеп, җырлап, биеп, шаярып яшәргә насыйп булсын һәрберебезгә дә. Ә инде сезнең дә шушылай безнең белән килеп җырлау көтеп шунда үзегезне сынап карыйсыгыз килсә, мин һәр вакыттагыча кабатлап әйтәм, бары тик безнең электрон адреска үзегезнең җырларыгызны, фотоларыгызны, видеоларыгызны гына юлларга кирәк. Ә без сезне монда килсәгез инде бергәләшеп, күңел ачып, җырлашып, хәтта бүләкләр дә биреп җибәрәбез. Рәхим итегез. Birge salkını diye Elle nazlar jitmegenige Şeşek atmagan şiye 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 Yalgız şiye Mınlayıp başını ye Minim suyumda güye Şeşek atmagan şiye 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 Yalgız şiye Mınlayıp başını ye Şəşək atmağın şiyə Barışımdan bağlarsın deyip Gözlərimdə yaşırəm Hisləriminin barı bilən Doğru sırdaşım şiyəm Şiyə şiyə, yalğız şiyə Mınlayıp başını ye Minim suyumda güye Şəşək atmağın şiyə Şiyə şiyə, yalğız şiyə Mınlayıp başını ye Minim suyumda güye Şəşək atmağın şiyə Sulışımdan anlısındır Yürek tıngısız dibe Hisleriminin saf şişmesi Dünya kurgan şekibe Küye küye, yürek küye Yaşırıngine süye Minim suyudan yanğanı Elle anlısın şiye Şiye şiye, yalğız şiye Mınlayıp başını ye Minim suyumda güye Şəşək atmağın şiye